Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бу көн темасы тапшыруы студияда Раушния Сибатова. Бүген безнең кунак Түбән Камадагы күп санлы физик мөмкинлекләре шикле кешеләргә аякка басырга ярдәм иткән, аларның дустына әверелгән Радик Нәҗип улы Закиров. Исәнмесез. Исәнмесез. Радик Нәҗипович, әйтеп китегез әле, менә физик мөмкинлекләре шикле кешеләргә ярдәм кулы сузу теләге сездә кайчан һәм ничек туды? 1994 елны минем жоқтан сәләт ашылды. Ул сәләтне мин аны Порфирий Иванов клубы бары, мине танышлар шунда алып бардылар, миңа шул бер сүзне әйттеләр: бездән бер нәрсә сорама, без үзебез дә белмибез, аңламыйбыз, но сине алып барасыбыз килә диделәр. Алып бардылар, шунда бөтен халык күбее, халык утырадыр. Bir хатын килеп, минем жанга килде дә, күзеңне сал дип, миңа иртәгә син күрә башлыйсың дип, миңа шундый сүз әйтте инде. Мен әйтәм, ничек инде дим, ул бит ничә 5 яшьтән начар күрү белән бүгенге көнне бер төндә мин күздә булырга, ул бит фантастика, икенче полкада бит ул дип, үземә шундый уйлап алдым инде. Аннан соң ул мине алды да, җилпердәтеп, залның ортасына чыгарып җибәрде. Мен инде, мен әйтәм, нәрсә булды бу дип, теге каушап нитеп калмадым, хискә бирелдем. Аңлыйсым килде. Нәрсә монда уза, ничек бу, ни дип, мин аны Порфирий Ивановның эшләрен укыган кеше түгел идем, аны турында белмидем. Хәзер куллар күтәрелә, тегендә булай, тегеләй нитеп кешегә тартыла башладым, магнитын диде, нәрсәләрдә сизә башладым. Аннан соң инде кемнеңдер аягында тотып алдым бугай. Бер коляскада Надя утырадыр, аның аягын тоттым, 15 минут тоттым да. Ул аякларым җылынды диде. Мин тагын икенче көнне дә килдем занятиягә, шунда йөри башладым. Вакытына Надя утырадыр мине көтеп. Аннан соң дей, аяк селкенә башлады бит дип куйды. Мен әйтәм, бу мине уйнайынды бу минем белән дип куйдым. Беренче нем аңлавым шунда иде. Менә беренче аңлавым. Беренче минем Света Белова булды. Аның авыр шире, ул Олбрайта, синдром Олбрайта, ул сөякләр, теге хрустальный сөяк. Ул 11 классны бетерәдер ул елны. Арбада гына утырадыр. Аны велосипедка утыртып, нитеп, аның белән бер 10 ай занимация иттем мин. Өенә барып, ул вокзальныйда яшәде 28-дә. Шул култык таягына таянып, аннан соң урамга чыкты. Шуның белән йөри башлады, Аллага шөкер. Аннан соң мине Настя Борисов белән таныштырдылар. Шул ук вакытта ул метрда 14 сантиметр гына бөтенесе, анын ул үсмәде бүгенге көнгә дә. Аның 90% контрактура иде, бөтен тәне катканы ташсыман. Бабасы аны чана белән мәктәпкә җөртәдер, җәйгелектә ранецын алып барадыр, ул култыкта белән барганда. Бүгенге көнне Настя кияүдә яши, машина җөртә, үзе ашарга пешереп, бөтенсен итеп, ипотека алып, квартира алып, социаль ипотека белән шунда яши. Аллага шөкер, мең шөкер бүгенге көнгә. Менә шул минем башы булды. Аннан соң бөтенсен дә искә төшерә алмыйм. ДЦПлар күп булды, ДЦП шире белән балалар. Алар инде гел-җиңелчә аякка басалар. Радик Нәҗипович, сез бит инде менә 21 ел, 99 елдан бирле дидек, Шинник спорт комплексында шу инвалидларны җыеп, аларны туплап, атнасына берничә көн алар белән шөгыльләнәсез, шулай бит? Менә шушы дәресләрегез турында сөйләп китегез әле. Безнең инде анда булган бар, күргән бар, аларның ничек узганын тамашачыларыбызны таныштырыгыз әле. 98 елны микән бу? Мин медучилище бетердем, 97-дә мин бетердем медучилище, 40 яшьтә мин кирдем медучилищега, 42-дә бетереп чыктым аны. Минем бәхеткә кичке факультет ачылды медучилищеда. Мин инде ул чакта Илсур Раисович Медшиние, шәһәр җитәкчесе, мин аңар мөрәҗәгать иттем, личный приемда булдым, бер генә булмадым, 1-2 тапкыр, 3 тапкыр булганымдыр. Үземнең аякка баскан
инде балалар дип әйтсәм инде үземнең ниләрне балалар дип әйтим инде, мин аларны бик якын күрәм. Укучыларыгыз. Аларны якын итеп күргәч инде укучыларымны алып барып күрсәттем Ильсур Раисовичка. Ильсур Раисович Настя Борисовна күргәч, аның сүзе кыскача булды. Если такому инвалиду даже можно немножко помочь, и этот человек может это сделать, ему цены нет, диде. Менә ул Ильсур Раисович әйткән сүзләр, мин аны сүзен әйттем. И ул карар чыгарды. Bütün спортивный заллар шәһәрдәге доступность инвалидам дип. Вот, чтобы были доступны инвалидам. Әле инвалидларга андай доступность юк спортзалларда. 2002 елны мин Чаллыга күчеп киттем Түбән Камадан. Менә инде 2002 елдан бирле атнасына 3 көн килеп инвалидларны Аллага шөкер, мең шөкер хәрәкәтләндерәм спортивный залда Шинникта. Вот. Менә сезнең анда атнасына 3 көн ялгышмасам шулай бит дәресләр. Менә анда сезнең төрле җайланмалар бар, шулай бит төрле тренажерлар бар. Менә без беләбез анда аварияләрдән соң зыян күргән кешеләр киләләр сезгә, мөмкинлеге чикле кешеләр, ДЦП белән авыручы балалар һәм саугучылар, аякка басучылар шактый. Сез менә моны ничек эшлисез? Киләләр, аралашабыз беренче көннән танышабыз, карыйм, ничек хәле, ничек ни. Аны инде мин күбрәк күңел белән хис итәргә тырышам. Андый сәләт бар, Аллага шөкер. Аларга нарсан инде әзрәк сөйләшеп, итеп, күрсәтеп, нәрсә эшләргә, ничегрәк. Вот. Шуннан әкренләп тырмаша, алар аякка басалар, күңелләре күтәрелә, күзләре жана башлый балаларның. Вот. И ойынсыман аларга шул бүтән үземнең дәресемне дип әйтим инде, ойын шикелле бирәм. Вот. Әмма инде һәр яхшы тренажерларыбыз бар. 3 тәгәрмәчле 6 велосипед алдык. Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның нигенә Рөстәм Мәҗитович алып бирде инде. Аларны механотерапияга үзебез киләдек. Постоянно, чтобы педальләр аякларны селкетсен, нитсен, хәрәкәтләндерсен. Вот, аларның беренчедән велосипедка утыртабыз, аякларын бәйлисең инде, куясың аяклар төшмәсен дип инде җиңелчә генә, авыр түгел, ни түгел, чтобы кирәк чакта, чтобы кайышы ышкынып, аягы да төшеп китсен, диге бүтән бәла каза китермәскә дигәндәй. Алар әле беренчедән үзләре эшли алмыйлар аяклары белән, аларны этеп җөрисең. А шул вакытта ук аяклары аларның движениега килә, педаль китерә аны движениега, шуннан аларның инде тәндә кан хәрәкәте яхшыргач, реабсорция обмен веществ киткәч инде, аннан соң кешенең үзендә күңел күтәрелә. Инде нәрсәдер ул эшли алса, ул җангар исе акылы китеп, гел күңелен биреп эшли башлый. Бүген менә Алмаз җигереп җөри, спортзал да аңгар хәзер ничә 8 яшь, 9-ладыр инде. Вот әле бер 3 ел элегрәк анасы алып килгәндә әле тотып кына алып киләдер. Бүген уже авызы колагына җитмәй, бөтен сөйлән әле сөйләшмәй бүгенге көнгә, но ыжгыртып, сызгыртып спортзалны иләп чыга. Монда гына түгел, пучыны да әйләнеп чыга ди. Анасы әйтә, бөтен туганнарны да, бөтенсен дә берсен дә калдырмый ди. Менә шул чикләнгән инде үз вакытында. Аннан соң узган ел балалар атасы таҗиклар инде алар Таҗикистаннан килеп, алар гражданство алдылар инде. Нижекамская Нобелга кайтмаганнардыр әле Таҗикистаннан киткәннәре. Атасы җилкәсенә утыртып алып килгән. Шул ноябрь айлары булгандыр. Юк, декабрь башы булды. Декабрь башында җилкәсенә утыртып алып килгән. Менә бу коронавирус алдыннан жабылу алдыннан мартта култык таягына таянып залдан чыгып китте ул бала. Но алар анасына рәхмәт, атасына рәхмәт дип әйтәм. Нәрсә өчен? Аларның балаларын мине тыңладылар, мине ишеттеләр. Бер занятияны калдырмадылар. Инде спортзалга бала ләккәч,
анда күрә ул бүтәннәрнең хәрәкәтләнгәнен, ул без бит анда бер үзебез генә түгел, әле безнең белән бергә хәрәкәтләнәләр здоров, сыйфатлы спортсменнар. Аларга карап үзләре дә хәрәкәтләнә башлыйлар, юлаларның күңелләрен күтәрелә. Юк җирдән алар үзләре селкенә башлыйлар дип әйтсәм инде, эштән. Менә шул бөтенесе спортивный дух, спортзалы дух. Радик Назипович, сез әле менә сөйләшү барышында шундай әйбер дә әйттегез. Менә авария нәтиҗәсендә зыян килгән кешеләргә авыррак, тумыштан инвалид булган кешеләргә дип индеме, менә терелгәндә аларга авыррак дип. Менә бу нәрсә белән бергә шунда аңлатып китегез әле. Менә мин аны инде үзем өчен исследовать итәм һәр вакытны. Ул инде бу инде үзем өчен әйтәм, научно-исследовательская практика дип үзем әйтәм. Үзем әле булай теге зур кеше булмасам да дигәндәй, атаклы зур кеше булмасам да, тумыштан булган гарипләргә нәрсәдән җиңелрәк дип әйтим, җиңелрәк дип әйтмим, алар уже яши күнегәләр. Алар шул шикләнгәннәре белән яшәргә өйрәнәләр. Но анда аналарына, аталарына авыр. Аталары, аналары аларны бер 6-7 яшькә хәтле бер кайда нәрсә ишетәләр, шунда җөгерәләр дип әйтәм. Кайда нәрсә ишетәләр, кайда нинди хәтта әз генә шаныш булса, алар инде бөтен эшләрен ташлап, юк җирдән акча табып, анда баралар. Тырышалар балаларын аякка бастырга, балаларын кеше итәргә дип әйтсәм инде. Аннан соң җирдән бер 10 яшькә хәтле ана уже сүрелә башлый. Турыдан әйтәм, сүрелә башлый, ана уже шануым югалта башлый. Ул чакта әле менә 8-9 яшькә хәтле бала активный. Активный бала. Үзе селкенәсе килә, нитәсе килә, сөйләшмәгәне дип инде авазлар чыгарырга тырыша. 12 яшьтән соң ана баланы бирә, мә, занимайся, пожалуйста, дип инде. Но анда уже баланы уятырга туры килә. 12-дән соң. Но шулай яшиләр. Димәк, мөмкинлеге шикле балалары булган кешеләр сезгә иртәрәк яисә инде спорт белән иртәрәк шөгыльләнә башласа, бу аларга файдага гына. Әмма инде яши торып гарип инвалидностька чыккан кешеләр инде анда бит ул кем жул хәрәкәтенә кем операциядән соң була бик күп бит инде. Аларга авыррак дип уйлыйм, аларга күнегергә кирәк. Аларга әле алар аңлый алмыйлар беренчедән нәрсә булганын. Аңлый алмый кеше, аңына килә алмый. Аннан соң уже үзеңне күтәрергә җиңел түгел. Беренче вакытта аларга реабилитационный центрлар бар, 6 ай сайын ансына хөкүмәт булыша, хөкүмәт тырыша, аңгар акча да бирә бөтенсенә. Но менә спортзалларда аларны хәрәкәтләндерүчеләр юк. Спортзалга килеп аларны бит күңелләрендә күтәрергә кирәк. Аларга инде внушение дип әйтәм инде, аларны шандырырга кирәк. Бер суга 2 тапкыр кирмисең. Все равно развитие туктамый, без ул динамика белән, чтобы ул яшәргә өйрәнсен дип, шул менә андый ниләр бар безнең. Радик Назипович, менә безнең тапшыруны карап, утырып инде сезгә килергә теләгән кешеләр булса, аларга менә кайда мөрәҗәгать итәргә, һәм инде сезгә кемнәр килә ала, менә шуның турында әйтеп китегез әле. Балаларыгыз шикләнгән, особенно ДЦП балалары, алар 99% аякка баса спортивный залда. Бөтенесе сезнең үзегездән вакыт табып, җиртегез балаларыгызны атнасына 3 көн Чаллыдан килеп алып барам мен ул спортивный шейникта, спортивный комплекс шейникта, менә бу үзем оештырган эшемне. Безнең понедельник, среда, пятница сәгать 15 минуттан 10 тулганда без инде спортзалга керәбез, сәгать 12-гә хәтле. Нишләп җина харышын дип әйтәм. Мин сезне үзем сөйләшеп сезнең белән анда күңелегезне күтәреп,
Бүтән аякка баскан кешеләр белән аралашып, сез үзегез дә шана башлыйсыгыз, что сезнең балаларыгыз бүген инвалид түгел, аның чаклы, аларны тәрбияләргә кирәк, аларны развивать итәргә кирәк. Радик Нәҗипович, сезгә эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез һәм зур сабырлык. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Саулык, сәламәтлек барчабызга да саулык, сәламәтлек дип мин дә сезнең белән саулашам.